Әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Аллаһы Тәгаләне мактыйбыз, зурлыйбыз, данлыйбыз барча биргән нигъмәтләре өчен. Ул гына безне төрле ризыклар белән, нигъмәтләр белән безне сөендереп тора. Һәм төребездән чыккан салават шәрифләребез безне шушы җәннәт юлын күрсәтүче Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм рухына барып ирешсә иде. Һәм иң беренче инде сезне мусульманнар сәламе белән сәламлисем килә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракату. Аллаһы Тәгаләнең барчагызга да сәламе, ягъни иминлеге, бәрәкәте, рәхмәте ирешсә иде. Һәм рәхмәт әйтәсем килә килгәнегез өчен, хәзрәтләргә дә шушындый хәерле мәҗлесләр оештырган өчен. Бик тә кирәк, менә шулай тәкъвалыгыбызны үстерер өчен, иманыбызны яңартып торыр өчен, гыйльми мәгърифәтебезне арттырыр өчен, Аллаһы Тәгалә турында сөйләшергә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сөннәтен өйрәнергә, гомумән инде динебезне өйрәнү өстендә эшләүгә менә мондый мәҗлесләр оештыру үтә дә мөһим. Бигрәк тә бүгенге ыгы-зыгылы тормышта. Чөнки бүген без шушы дөнья мәшәкатенә чумып, Аллаһы Тәгалә турында сөйләшергә, аның хөкемнәрен өйрәнергә еш кына онытып җибәрәбез. Ә менә бу гыйлемнәребезне шушындый мәҗлесләр ул яңартып җибәрә. Берәр эшләмәгән гыйбадәтебез шушында хәдистә, аятьтә зикер ителсә, безне яңадан гамәлгә куллана башлыйбыз. Берәр зикер әйтмичә торсак инде, монда ишетелсәк без аны әйтә башлыйбыз. Ә менә бүген дә сөйлисе вәгазем бик тә мөһим. Чөнки ул турыда инде кызганыч бик әз сөйләнелә, бик әз зикер ителә. Шуңа да менә без шушы бик мөһим теманы яктыртырга булдык. Ул сәмәратул иман дип атала. Иманның җимешләре, иманның әһәмияте, менә Аллаһка ышану, Аллаһка гыйбадәт кылу, гомумән күңелне Аллаһ белән бәйләп яшәү нинди файда бирә. Чөнки менә бу файдалы диндә булучылар өчен дә, бу файдалы кемдер инде дин белән кызыксына икән, чөнки кеше бит ярата. Менә әйтсәң, берәр нәрсә эшләргә кирәк дип, ул сорау бирә. Ә миңа нинди файдасы соң? А что я буду иметь от, от этого ди? Шулай бит? Шуңа да без менә шушы аятләргә таянып иманның файдасын, Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылуның фазыйләтен кайбер аятлар белән инде күрсәтәбез, сөйләшәкбез. Тагын да кеше Аллаһка якынайсын өчен. Чөнки мусульманның бит инде төп максаты да, төп яшәеше дә ул да булса иман. Чөнки бөтен пәйгамбәрләр дә шул бары тик бер максат белән килде. Шушы китаплар да инде бер максат. Җәннәт белән җәһәннәм дә бар ителде шушы максат өчен. Ул да булса иман. Ягъни Аллаһның берлеген танып, аның бер үзенә генә нишләү, итагать итү, буйсыну. Менә иң бер, иң беренче диек инде иманның җимеше, иманның кешегә булган файдасы Ул да булса, менә бу дөньяда кылган изгелекләребезнең кабул булуына сәбәп булып тора икән. Адәм баласы ул бәрібер фитрасына шулай салынган, ул бәрібер благотворительность дигәндә изгелек кылу белән шөгыльләнә. Акчалата булсынмы анда, физик эш белән булсынмы, киңәш беләнме диек инде, бәре ярдәм итә. Әйе, бирә икән, акча булсынмы, Аллаһы Тәгалә бу дөньяда бирәчәк аңа. Чөнки менә менә теге хәзер бит инде бик популярный яшьләр арасында теге всякие тренинглар, коучерлар, шулай бит инде бизнесменнар өйрәтәләр бит инде акча эшләргә. Алар да әйтә, әгәр дә байыйсың килсә, күбрәк бир ди. Чем больше даешь, тем больше получаешь ди. Ул Аллаһтан законы. Кем юмарт була, кем күбрәк бирә, Аллаһ Тәгалә аңа кайтара. Бу дөньяда шулай. Һәм шуңа да алар инаналар. Менә бу Аллаһка ышанмаган, иман китермәгән затлар да Аллаһы Тәгалә бу дөнья өчен аларга бирә. Әмма ахирәт өчен Аллаһы Тәгалә әгәр дә савап өмет итеп, Аллаһ өчен дип эшләнми икән изгелек, шушы благотворительность диек, игелекле, хәерле гамәл, Аллаһы Тәгалә кабул итми икән бу изгелекләрне. Бу дөнья өчен бирә. Бу дөньяда бирде икән ул, миллионнарын сарыф итте икән, бирә, кайтарды. 1 миллион тотты икән, 5 миллион итеп бирергә мөмкин. Бизнес белән, прибыль белән, бу дөнья өчен бирә. Аллаһ Тәгалә бу дөнья бер нәрсә тормый. Әмма ахирәттә шушы кылган изгелекләрнең җимешләрен ул күрмәячәк. Ну ничек күрсен, әгәр дә инде ул әҗер савапка ышанмый икән. Ничек итә Аллаһ Тәгалә бирсен, әгәр дә Аллаһ Тәгалә җәннәте җәһәннәменә инанмаган икән? Ничек итеп Аллаһы Тәгалә аңа кыямәт көнендә шушы изгелегенең савабын күрсәтсен, әгәр дә ул моны мин мин Аллаһ түгел, менә мин таптым дип тәкәбберләнеп яшәсә. Һәм шуңа күрә Аллаһы Тәгалә дә әйтә, менә Мәиде сүрәсенең 5 аятын карасак, Аллаһы Тәгалә нәрсә ди? Ва ма якфур бил имани. Кем дә кем инде иманга, ягъни Аллаһ барлыгына, берлегенә, аңа гыйбадәт кылырга кирәклегенә ышанмый икән ди, көферлек кыла икән ди. Нәрсә ди? Фақад хабита амалуху ва хуа фил ахирати минал хасирин ди. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Кемдә кем инде иман китерүне инкар итсә ди, аның изге гамәлләре юкка чыга ди. Һәм ул ахирәттә дә хәсрәттә булачак ди. Менә бу алдагы сүзләргә беренче дәлилебез Мәидә сүрәсенең инде 5 аяте. Шуңа да менә бу кылган изгелекләребезнең, эшләгән яхшылыкларыбызның әгәр дә без хәерле нәтиҗәсен күрәсебез килә икән, бу дөньяда гына түгел, ахирәттә дә. Кеше нишләргә тиеш икән? Иң беренче Аллаһка иманга килергә. Әле иманга килү дигәч кенә Аллаһы Тәгаләнең берлеген генә танып түгел, аның күңелене Аллаһы Тәгалә белән яшәп, изге гамәлләр кылып, игелекле эшләр эшләп, расларга да тиешсең хакыйкый шушы ышануыңны. Әле без ул турыда әле сөйләшәчәкбез. Һәм Аллаһы Тәгалә шулай Исра сүрәсенең 19 аятында да әйтә, менә бу сүзләрне тагын да дәлилли: "Ва ман арада ал-ахирата" Кем ди инде ахирәтне, ягъни Аллаһы Тәгаләнең җәннәтен теләсә ди, Вә сә'a ләһә сә'яһә вә һуә муъминун. Һәм инде ди, шушы ахирәтне теләп инде изгелекләр кылып, тырышлык күрсәтсә ди, мөмин хәлдә булса ди, Аллаһы Тәгаләгә иман китергән хәлдә булса ди, фәуләйкә кәнә сә'юһум мәшкура ди. Бу кешеләр инде мактауга лаеклы Аллаһның рәхмәтенә ирешүчеләр ди. Карагыз, Аллаһы Тәгалә шарт итеп куйды, тырышлыкларының әҗерләрен күрәселәре килсә, нәрсә булсын ди? Мөмин. Иманга килгән хәлдә булырга тиеш ди. Һәм әле менә шушы әйткәнем бит инде, күпме генә миллионнар сарыф итмә, әгәр дә Аллаһы Тәгаләне инкар итәсең икән, аңа гыйбадәт кылудан ерак буласың икән, шушы Аллаһы Тәгаләнең ризалыгын алыйм дип эшләмисең икән, Аллаһы Тәгалә менә нәрсәне сарыф итмә, бөтенесен инде юкка чыгарам ди. Аллаһы Тәгалә менә Коръәндә әйтә, Бу Тәүбә сүрәсенең 54 нче аяты: "Ва ма манa'ахум ан туқбала минхум нафақатухум илля аннахум кафару биллахи ва би расулихи". Аллаһ субхана тааля нәрсә ди? Шушы Тәүбә сүрәсенең 54 нче аятында ди, аларның сарыф иткән малларының ди кабул ителүенә ди Нәрсә комачаулады ди? Алар бит Аллаһка һәм аның Расуленә ди күферлек кылдылар ди. Ягъни ышанмадылар ди. Менә бүгенге көндә дә бик күп малларын сарыф итәләр. Благотворительность белән шөгыльләнәләр ди. Кеше изгелек кылса, аңа да изгелек телисең бит инде. Яхшылык телисең, нәсихәтлисең. Менә абзый, шуңа изгелек кыласың, Аллаһ та кабул кылсын. Аллаһка иманга кил. Аллаһ биргән шушы нигъмәтләрең өчен сәҗдәгә башыңны куй. Шөкерле булырга тиеш бит. Аллаһ та ничек бүләкләгән сиңа шундый мөмкинчелек. Әйдә бар, әкият сатып йөрмә әле монда. Аннан кайткан кеше юк. Тотып караган, кауып караган кеше юк. Һәм башка төрле инде фәлсәфәләр нитеп инде инкар итә башлый, сүгә башлый. Анда балчык астына инде күмеп куйгач инде нинди анда яңа тормыш булсын дип. Ну, һәм башка инде, хәтта әле әзрәк кенә теге әдәп әхлагы заиф булса инде ун этажлы сүз дә өеп чыгарга мөмкин. Шулай бит? Бу инде бик кызганыч. Чөнки шуның хәтле изгелек белән, шуның хәтле ул сәдака җәрия белән китә ала. Әмма менә шушы Аллаһы Тәгаләне танымау, аңа гыйбадәт кылмау күпме әҗердән шушы кешене мәхрүм итә. Һәм менә безгә дә тырышырга кирәк шундый кешеләргә җиткерергә, Аллаһы Тәгаләдән сорарга. Без теге үзебезгә шушындый Аллаһы Тәгалә бүләк бирде икән, иң зур бүләк иман бүләге. Әле без аны алачакбыз. Күңел тынычлыгына ирештерә торган. Һәм бар икән яннарыбызда, тирә-ягыбызда шундый менә э, яхшы күңелле кешеләр диек, ярдәмчел. Дога белән Аллаһ Тәгаләдән сорыйк, "Эй Раббым, үзеңне танырга калебен ачсаң иде шушы кешенең" дип. Шушы изгелекләре кабул булсын дип. Һәм әле менә Аллаһы Тәгалә тагын бер аят бар. Фуркан сүрәсенең 23 аятендә кайбер вакыт бит инде без гаҗәпләнәбез. Менә шушы күп итеп хәерле гамәл кылган кешеләргә, машалла, күпме эшли дибез. Әмма шушы Аллаһы Тәгалә танымыйча аңа гыйбадәт кылмыйча яши икән, инкар итә икән диек инде, Аллаһы Тәгалә әйтә, шушы бөтен изгелеген тузанга чыгарам ди. Моңа дәлил وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا ди. Нәрсә ди Аллаһ Субхану ва Тааля? Шушы имансызлар ди кылган яхшылыкларын ди очкан тузан кебек юк итәрбез ди. Алар ди шушы изгелекләреннән ди бернинди һич тә файда бирелмәс ди. Һәм чынлап та менә акыл белән уйлап карасак, әгәр дә кеше ахирәткә җәннәткә, җәһәннәмгә үлгәннән соң кубарылуга ышанмый икән, ничек инде Аллаһ Тәгалә кабул итсен? Ул бит инде бу дөнья белән генә яши. Ул тели менә бу дөньяда гына яхшы яшәп калырга. Бу дөньяда гына уңышка ирешергә. Ул ышанмый да. Һәм ничек итеп инде Аллаһ Тәгалә аңа әле ахирәтендә дә бирсен. Шуңа күрә менә шушындый аятлар Коръәндә бик күп. Без берничәсен генә алдык. Менә бу безне нишләтергә тиеш? Уятырга тиеш. Хәтта ихлассыз булсак, безнең дә гамәлләребез юкка чыгарга мөмкин. Шуңа да менә безгә игътибарлы булырга кирәк. Изгелек кылганда менә Аллаһ өчен эшләү. Һәм әле тагын Иманның шушы Аллаһы Тәгалә белән күңелебезне бәйләп яшәүнең тагын бер җимеше диек, тагын бер файдасы. Ул да булса, кем дә кем Аллаһы Тәгаләгә инанып, аңа гыйбадәт кылып, бар нәрсә дә Аллаһтан дип, бар нигъмәтне дә Аллаһ бирә дип, Мактый башласалар да, моны Аллаһ бирде, мин сәбәпче генә дип, менә шундый бөтен телендә гел зикер икән, мактау икән. Аның икенче бер фазыйләте, ул да булса, ул Аллаһның яраткан сөекле бәндәләреннән була. Һәм шундый кешегә Аллаһ Тәгалә бер кайчан да Аллаһ Тәгалә нәрсәдән? Куркудан һәм инде э, вәлә хауфун һәм вәлә яхзанун һәм э, ни күңеле төшмәс һәм бернинди курку булмас ди. Аллаһ субхана ва тааля Нәрсә ди? Әлә инна әүлия Аллаһ ла хауфун алейһ ва ла хум яхзанун ди. Дөреслектә ди Аллаһның сөекле бәндәләре ди бер нәрсәдән дә курыкмаслар һәм һич нәрсәгә дә кайгырмаслар ди. Карагыз, нинди зур фазыйләт. Бер нәрсәдән дә курыкмаслар ди, күңелләрендә гел батырлык булыр. Әле без аның турында бик тормышта булган бер кыйссаны да китеребез. Һәм бер нәрсә өчен дә кайгырмаслар ди. Кризис булса да кайгырмый. Төрле катаклизмлар булса да кайгырмый. Ул белә ни өчен килде, ни өчен шушы бәла каза килә, кайгырмас ди. Син күңелендә аның тынычлык булыр ди. Шушы сөекле бәндәләре кемнәр алар ди һәм кемнәр лаеклы ди? Әлләзина аману ва кану яттакун ди. Кайсылары ди Аллаһка иман китерде һәм тәкъвалы булды ди. Менә шуларга инде Аллаһ Тәгалә нәрсә һич бернинди курку да булмас, кайгыру да булмас. Карагыз, иман һәм тәкъвалык бергә килде монда. Иман булса, күңелне Аллаһ белән бәйләү, Тәкъвалык инде нәрсә? Аллаһы Тәгалә кушкан әмерләрне үтәү, тыелганнардан тыелу. Ягъни гыйлем һәм гамәл. Һәм курку булмас дидек. Һәм әйткәнең бер кыйсса китеребез дип. Карагыз. Пәйгамбәр саллаллаху бер вакыт сез аны сирадан үткәндә ишеткәнегез дә бар инде. Бу Бухарида килә. Менә бу курку булмастан дигәч. Пәйгамбәр саллаллаху бит инде джихадка йөри торган булалар, Аллаһ юлында көрәшүдә инде. Шунда бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаху бер э, шушы теге сугыш тынычлангач инде мөшрикләр киткәч, пәйгамбер саллаллаху агач янына утырып ял итеп алырга була. Һәм ул кылычын агач кырыена куя да йоклап китә. Шуннан бер мөшрик пәйгамбер саллаллаху күзәтеп барган була. Ул йоклагач инде нишли? Кырыйда торган кылычын ала да һәм йөзенә төби. Һәм нәрсә ди? Мән яхмика минни ди. Пәйгамбер саллаллаху уята да кылыч белән сугып, йөзенә төртеп, һәм нәрсә ди? Кем сине миннән яклар хәзер ди. Пәйгамбер саллаллаху уяна да бернинди куркусыз, валя хауфун, бернинди куркусыз батырлык белән Аллаһ ди. Һәм нишли? Кылычы төшеп китә, шулай бит? Пәйгамбер саллаллаху кылычын ала да йөзенә төби. Һәм әйтә, кем сине саклар ди. Һәм теге мөшрик куркудан калтырый башлый, син ди кәрим ди, син ди гафу итүчән, син ди юмарт ди, син рәхимле ди, кичер мине, гафу ит ди. Һәм уйлап карагыз, менә шушы хәдискә, шушы пәйгамбәр саллаллаху алейһи гамәленә үзебезне куйыйк. Ә кич барганда манда урамда безгә менә пычак чыгарып безгә төбәделәр икән яки пистолет белән. Безгә шундый сүз әйтсәләр, без нишлибез? Бездән чыгарма Аллаһ дигән сүз. Без әйтә алырбызмы, мине Аллаһ саклый дип? Без шулай ук калтырап төшергә мөмкинбез. Ни сәбәпле? Әгәр дә безнең менә шушы иман телдә генә булып, монда кермәгән булса. Шуңа күрә иман дип, Аллаһка ышанам дип әйтү җиңел. Әмма күңелгә кертеп, һәр вакытта да менә аның белән яшәү нинди генә проблема булмасын, менә иң беренче Аллаһтан ялварып, хакыйкый тәвәккәлләп, тәвәккәллек белән тәвәккәлләп, без бит тәвәккәлләгән вакытта да Аллаһка түгел, акчага тәвәккәллибез, абзыйларга тәвәккәллибез. Бірақ проблема чыкса да, без инде кайгыра башлыйбыз, ничек яшәрмен, ничек нитермен икән дип. Без теге катаклизмалар төрле нәрсә булса да, без ничек дальше яшәрбез икән, ничек нәрсә, без уйламыйбыз. Аллаһ белән очрашу вакыты җитә ахыры, нәрсә белән барам дип. Без һаман карны кайгыртабыз. Нәрсә ашармын да икән, кая торырмын. Без бит инде уйларга тиешбез, нәрсәм белән барам Аллаһ каршына. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә язган икән сиңа 80, 90 нинди генә Дөньяда нинди генә вазгыять булмасын, син барыбер Аллаһ Тәгалә ашарга бирәчәк. Бу дөньяда калебең тибә икән, җаның тәннән чыкмаган икән, үз акылыңда икән, һәр кеше инде нинди генә гамәл кылып булса да, ризык таба ала. Эшли ала, хәрәкәтләнә ала. Әмма һаман онытабыз, әгәр дә гомер өзелде икән, инде кире монда кайтып булмый, игелекләр кылып булмый. Без күбрәк борчылырга тиешбез, Аллаһ белән очрашырга вакыт җитә бит, нәрсә белән барам? Ярар, кайберәүләр әйтер, әлхәмдүлилләһ, намазым бар бит, уразам бар бит, сәдакам бар, Коръән бар, күпме хатым кылдым. Әмма бит сахабаларыбыз карагыз. Алар бит намазым бар, уразам бар дип тормаганнар. Алар курыкканнар. Шушы кылган, укыган намазларым кабул булды микән? Ике рәкәгать намазым кабул булса, мин иң бәхетле кеше булыр идем дигәннәр. Уйлап кына карагыз. Пәйгамбер саллаллаху бит инде мунафиклар русча әйтсәк списогын диек, исемлеген биргәч, килеп сорый торган булганнар, мин юк микән анда дип. Җәннәт вәгъдә ителгән сахабалар. Карагыз нинди иман, нинди курку. Шуңа күрә галимнәр әйтә, бүгенге көндә безнең ихласлыгыбыз да ди, үзе ихласка мохтаҗ ди. Кеше үзен ихлас дип йөри икән, мин ихлас барыбер кабул була дип. Аның шушы ихласлыгы үзе ихласлыкка мохтаҗ ди галимнәр. Менә без борчылабызмы шушы кылган гамәлләребез кабул булды икән дип. Уйланабызмы шул турыда? Бик сирәк. Без күбрәк шунысын кайгыртырга тиешбез. Чөнки беребез дә белмибез, кайчан Аллаһ хузурына күчәбез. Һәм өченче җимеше диек. А, тагын әйтергә онытканмын, тагын бер дәлилне әйткән идек бит, Аллаһның сөекле бәндәләре булса, курку да булмый, төшенкелек тә булмый дип. Һәм Аллаһы Тәгалә нәрсә ди? Аллаһның шушы сөекле бәндәләре дәрәҗәсенә менәсең икән, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Бакара сүрәсенең 257 аятендә Аллаһу валиюллазина аману юхриҗухум миназ-зулумати илән-нур ди. Аллаһ ди иман китерүчеләрнең ди вәлие ди. Ул аларны ди караңгылыктан яктылыкка чыгара ди. Ягъни хакыйкый менә Аллаһ ихлас күңелдән Аллаһка ышанып, аңа гыйбадәт кылып яши икән, хакыйкый. Бүген мәчеткә барыйм инде, кардәшләр кырын калырарлар дип, кардәш өчен мәчеткә йөрми. Бүген дәрескә килим инде, а то хәзрәт сүгер дип түгел. Бөтенесе бирә, мин дә бирим инде, а то кырын карарлар дип түгел. Ә менә чынлап торып күңел белән Аллаһка инанган, иманлы бәндәләргә Аллаһы Тәгалә нәрсә ди? Караңгылыктан яктылы бир ди. Ягъни наданлыктан Аллаһы Тәгалә шушы ихласлыгы өчен гыйлем белән нурландырыр. Ихластан Аллаһка инанса, гөнаһлар караңгылыгыннан изгелек яктылыгына чыгара. Гафиллектән Аллаһны һәр даим зикер итү яктылыгына чыгара. Менә бу гафиллектән зикер итү яктылыгына чыгара дигәндә Аллаһ Тәгалә менә күрәбез шунхәтлек рәхимле ул бәндәләренә һәрвакыт яхшылык тели. Күрәбез, кайбер вакыт диндә зәгыйфьләнә башласак, Аллаһ Тәгалә сынаулар биреп ала. Бу Раб, бу колым кире изгелек юлына кайтмас микән дип. Теге була бит әле, шәкертләр анда мәктәптә укыганда теге йокымсырап утыралар, укытучы бит инде бер колак артына чиертеп алса теге уянып йокыдан яхшырак укып китә бит әле. Менә монда да кеше зәгыйфьләнә башлый икән. Мәчеткә биш вакытка йөри иде. Бер икесендә генә күренә. Һәрдаим Коръән укый иде, укымый башлады. Хәләлне харамнан аермай, әйдә, ярый дип инде харам да кереп китә. Шул вакытта Аллаһы Тәгалә рәхимле зат, без аны уйлыйбыз инде нинди мәшәкать дип сынау җибәрә. Я Алла сакласын анда юл фаҗигасенә очрап куясын. Я сәламәтлегеңә бераз зыян килә, больницага барып ятасың. Аллаһы Тәгалә нишләтә? Гафиллектән Аллаһка кайтырга нишләтмәкче була? Уятмакчы. Һәм иманлы бәндә белә моны. Әгәр дә чынлап торып менә иманның файдасы, ул белә ни өчен сынау килгән, без әле алачакбыз. Һәм ул нишли? Тәүбәгә килеп, истигъфар кылып, туры юлга баса. Диндә ныгый башлый. Һәм шулай иманның файдасы Аллаһы Тәгалә иман китергән бәндәләрнең саклаучысы һәм яклаучысы. Нәрсә ди Аллаһы Тәгалә менә Хаҗ сүрәсенең 38 аятында әйтә: "Инналлаһ юдафиу аниллазина аману" ди. Дөреслектә Аллаһ ди иманлыларны саклар ди. Нәрсәдән саклар? Аллаһы Тәгалә аны саклаячак юлында төрле мәкерле кешеләрдән. Аллаһы Тәгалә саклый аны төрле юл һәлакәтләреннән. Аллаһы Тәгалә саклый аның малын исрафтан, артык чыгымнардан бәрәкәт бирә. Шулай ук балаларын саклый. Шул ук чирдән булсынмы анда, явыз әшәке дуслардан булсынмы. Чөнки Аллаһ Тәгалә тагын әйтә 47-нче аятта Рум сүрәсенең: "Ва кана хаккан алейна насрул муъминин" ди. Мөэминнәргә ярдәм итү ди безгә ләзим булды ди. Ягъни ләзим тиеш булды. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә, мөэминнәрне хакыйкый мөэмин ди. Мөселман дими, мөэмин ди. Чөнки мөселман беренче дәрәҗә, мөэмин инде икенче дәрәҗәдә. Шулай бит? Чөнки мөселман ул тышкы яктан эшли бөтен нәрсә. Ә мөэмин ул чынлап торып күңелен менә бөтен Аллаһы Тәгаләнең шушы алты нигезенә, иманның алты әркәненә диек, бер шиксез ышанып, күңелен Аллаһ белән хакыйкый рәвештә бәйләп яшәүче. Һәм шуңа да Аллаһ Тәгалә ни хәдистә Пәйгамбәр саллаллаху әйтте бит, Тирмизи җыентында килә торган хәдистә. Әгәр дә Аллаһ сине саклавын телисең икән ди, Аллаһ Тәгаләнең би Хафиз дигән исеме дә бар. Шулай бит, Хафиз яклаучы, э, саклаучы. Шуңа күрә догаларда да шушы исем аша сорарга тиешбез. Ничек итеп, эй Раббым, сәфәргә чыгабыз икән, син Хафиз син, саклаучы. Юлыбызда сакласаң иде безне төрле юл һәлакәтләреннән, юлларыбыздан төрле әшәке кешеләрдән син генә саклый аласың. Син генә ярдәм итә аласың. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, ихфазиллаһ яхфазык ди. Аллаһның хөкемнәрен, кануннарын сакла ди, ягъни динен тот ди, бозма ди, сакла ди чикләрен ди. Аллаһ сине саклар ди. Монда да күрсәтә, шулай Аллаһның динен саклый ала иманлы кешеләр генә. Һәм Аллаһны сакласаң ди, ихфазиллаһа таҗидһу амамак. Ягъни Аллаһның шушы кануннарын сакласаң, каршыңда күрерсең. Ягъни каршыңда күрерсең дигән сүз һәр вакыт инде сиңа догаңа җавап бирер. Ярдәм итер. Тәарраф иләйһи фи раха яърифука фи шиддә ди. Рәхәт чагында Аллаһны танысаң, менә рәхәт вакытында шушы иманыңа тугры булып, иманың таләп иткән игелекле, хәерле гамәлләр кылсаң, яхшы вакытта, Гадәттә без яратабыз, авырлык килгәндә генә Аллаһны искә төшерәбез. Машина белән әйләндең икән, мәчеткә килеп инде сәдака салабыз. Намазга өйрәнергә йөрибез, тормыш киләнеп китте икән, мәчетне онытабыз, намазны онытабыз. Нинер финансовый авырлык туды икән, эшсез калды икән, эшсез икән, мәчеткә киләбез. Аннан соң эш җайланып киткәч, тагын Аллаһны онытабыз. Ә юк. Иманлы бәндә нишли? Һәр вакытта да Аллаһ белән яши. Аллаһның хөкемнәрен үтәп. Һәм шул вакытта да авырлык булганда да, Аллаһ Тәгалә иманыбызны сынаганда да Аллаһ Тәгалә беркайчан калдырмаячак. Һәм әле иманлы кешенең тагын бер файдасы бар. Ул да булса ул белә барлык аңа килгән нигъмәт сәламәтлекме, байлыкмы, балалармы, берәр төрле сәләтме, ул үзен тәкәбберлектән саклый. Аны мактый башласалар, ул әйтә, бу Аллаһтан ди. Мин бары тик сәбәпче генә. Бөтен нигъмәтне кайтарып калдыра Аллаһка. Ә гадәттә кайбер кеше, я гомумән имансыз диек инде, Аллаһка ышанмаучы, яки инде иманы әзрәк кенә какшаган булса, ул нишли? Менә мин бик каты тырыштым, шуңа күрә мин моны эшләдем. Әйе, һичшиксез тырышырга кирәк. Сәбәп кылырга, эшләргә кирәк. Эшсез, сәбәпсез бер нәрсә дә булмый. Әмма бит ахыргы нәтиҗәне бәрібер Аллаһ бирә. Күпме кешеләр бар, көне төне эшли. Эшли бит алар, сәбәп кыла, тырыша, эшчән. Ә нәтиҗә юк. Күрәбез бит теге авылда күпме тырыш кеше. Күпме хайван тота, тегендә дә эшли. Әмма теләгәнчә яши алмый. Теләгән машинасында йөри алмый, теләгән йортын инде төзеп бетерә алмый. Күрсәтә, әле эшләп кенә баеп та эшләп кенә алга китеп булмый. Аллаһы Тәгаләнең бул дигән әмере кирәк, Аллаһы Тәгаләнең нәтиҗәсе кирәк. Шул вакытта гына әле без теләгәнебезгә ирешә алабыз икән. Менә Пәйгамбәр саллаллаху да Мәккәне ачырга килгәч, менә сирадан бит инде укып беләбез, ул таваду, ягъни тыйнаклык белән керде. Ул болай итеп тә каберләнеп, үч алам дип, аны куып чыгарган мөшрикләрдән ачу саклап кермәде. Тыйнаклык белән генә. Чөнки ул белде, бу ярдәм Аллаһы Тәгаләдән. Аллаһы Тәгалә аны сәбәпче генә итте. Карагыз, нинди тыйнаклык белән. Ә без берәр нинди уңышка ирешсәк, без инде нишли башлыйбыз? Мин-минләнә башлыйбыз. Менә мин булдырдым, мин эшләдем. Сәләт, гыйлем булганга, тәҗрибә булганга дип. Ә карасак, сахабаларыбызга, табииннарга, гомумән галимнәребезгә, алар беркайчан мин Аллаһ бирде ди. Аллаһның нимәте турында сөйләделәр. Әйе, Аллаһ ул бит сәләт дибез. Ул бит шушы сәләтне эшләргә акылны кем биргән соң? Кем шушы күзләрне биргән, кем шушы кулларны тотып эшләргә сәламәтлек биргән? Сез Аллаһ Тәгалә. Аллаһның рәхмәте белән мин эшләп чыктым. Аллаһ биргәнгә күрә дип нишли иманлы кеше Аллаһка кайтара. Ни'мәтне Аллаһтан икәнен таный. Һәм шуның сәбәпле үзеннән шушы тәкәбберлек чиреннән арына. Һәм әле менә бишенче җимеше диек иманлы кеше белә, сынаулар килсә, төрле проблемаларга юлыкса, ул депрессиягә төшми. Төшенкелеккә бирелми. Ул белә, шушы сынау Аллаһы Тәгаләдән. Шушы сынауның ни өчен килгәнен белә ул. Аның хикмәтләрен аңлый. Я гөнаһы сәбәпле килә, я гөнаһлары артып китте дә, шушы гөнаһларына гөнаһларын ярлыклар өчен, гөнаһларыннан чистарыныр өчен изгелекләре җитеп бетми. Аллаһы Тәгалә шушы проблема белән гөнаһларын сөртә. Яки җәннәттә дәрәҗәсен күтәрәсе килә. Без бит әз генә генә сынау килсә дә, ни өчен миңа шундый сынау инде, нәрсә эшләдем инде дибез. Үзебезне шундый бик яхшы кешегә саный башлыйбыз. Пәйгамбәр хәтлек пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәссәлам, карагыз аның тормышына сир укырга кирәк. Менә пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәссәламнең тормыш юлын укыган саен, аның хәдисләрен, сөннәтен өйрәнгән саен, шуның хәтлек ныгый башлыйсың диндә, шуның хәтлек теге тақвалыгын арта димме. Шундый күп гыйбрәт аласың, бигрәк тә менә бүгенге көн өчен. Бөтен нәрсәне теге икенче күзлектән карый башлыйсың. Бу дөньяви гына түгел. Без бит вакытлыча күзлектән генә карыйбыз. Карагыз, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи безнең беребездә аның хәтлек сынау күргән юктыр, ә бөтенебезне җыеп алсак, менә монда утырганнарны. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ятим булып үсте. Шулай бит. Сабый вакытыннан әти-әнисе үлде. Аның карагыз, бөтен малайлары үзе исән вакытта үлеп бетте. Карагыз, нинди зур сынау. Бала, теге бездә татарда бар бит инде, ни, бала ничек теге, баланың А? Эй, бала кайгысын күрергә язмасын дип. Моның бөтен малайлары үлеп бетте. Кабатуллада сәҗдә кылганда өстенә нәрсә куйдылар? Ничек итеп мыскыл иттеләр? Үләксә куйдылар, шулай бит? Чәклекләрне куйдылар. Бөтен туганнары аны туган җиреннән куып чыгардылар. Нинди кичереш, нинди авырлык бит, шулай бит? Ул әйттеме берәр кайчан, ни өчен миңа шушындый авырлык дип зарландымы Аллаһ Тәгаләгә? Юк. Чөнки ул белде, ни өчен килде. Һәм сабырлык өчен нинди аңа әҗер әзерләнгәнен аңлады. Һәм менә иман әһеле аңлый ни өчен шушы сынау килгәнен. Чөнки ул белә, мә асаба мин мусибәтин илля би изнилләһ ди. Алла субхана ва тааля нәрсә ди? Нинди генә бәла каза килсә дә, ул фәкать Аллаһның рөхсәте белән генә килә ди. Һәм әйттек инде ниндидер сәбәпләр белән. Я гөнаһларыбыз артып китте шулай бит инде. Все, тукта ди. Азына башладың ди. Я инде әйттем инде, кабатлап тормыйм. Гөнаһларыбызны кәффәрәт булсын өчен, дәрәҗәбезне күтәрер өчен. Ә нәрсә ди? Ва ман юъмин биллаһи яһди калбәһ ди. Ә кем инде ди Аллаһка иман китерсә дә инде, Аллаһның барлыгын, берлеген танып, аңа гыйбадәт кылса, итагать итсә, аңа тәвәккәлләп, аннан өмет итеп, аннан гына сорап, аннан гына куркып яши икән, Аллаһ ул кешенең күңелен хаклыкка күндерер ди. Күпме кеше бүген хаклык эзли, туры юлны эзли. Үзенчә фәлсәфәләр кыла. И бәхетле кем инде шушы юлны таба. Һәм ул иман әһелләре. Һәм Аллаһ субхана ва тааля әле әйтә, "Ва бәшшири сабирин" ди. Менә шушы иманлы иман әһелләрен шатландыр ди. Нәрсә дип? Сабыр булганнарны сөендер ди. Бакара сүрәсенең 155-156 аятендә. Әлләзина иза асабахум мусибатун калу инна лиллаһи ва инна илейхи раҗиун ди. Кайгыларга дучар булганда да ди, алар һәр вакытта да әйтерләр ди, дөреслектә ди, без Аллаһныкы. Без коллар. Без Аллаһның коллары. Бөтен нәрсә дә бу вакытта Аллаһ Тәгаләнеке. Һәм ул ничек тели, шулай эшли. Һәм һичшиксез без аңа гына кайтабыз дип, берәр бәла каза килгәндә шушы доганы кылып куерлар ди. Без беләбез инде бу доганы барыбыз да. Шулай бит, берәр кеше кардәшебез үлгәнен ишетсәк тә, берәр нинди бәла казага юлыкканын ишетсәк тә, без шушы доганы кылып куябыз. Бу инде мөмин мусульманнарның бер нәрсәсе. Тануның бер дәлиле диек инде. Һәм чынлап та менә бу иманның кодрәте диек инде, иманның э, җимеше, менә шулай э, кайбер вакыт чакыралар инде авырткан кешеләр, теге я өшкереп кит әле, я берәр вәгазь сөйлә дип. Кайбер вакыт менә авырткан кардәшләр янына барасың, субханалла, теге шаккатасың. Менә иманның, кешенең күңеленә иман керә икән, ничек кеше бәхетле була ала? Менә без бит йөрибез, әлхәмдулилләһ, гел зарланабыз, гел нәрсәләр җитми безгә инде. Тегене сүгәбез, моны сүгәбез. Менә әзрәк теге авырткан хәлле кардәшләр янына барып килсәң, шул хәтле җиргә төшерә. Менә бу араларда кайбер кардәшләр янына булырга туры килде. Менә параличланган мәсәлән, аягы йөрми. Хатыны гына утыртып куя. Я бер кулы вообще отказал. Субханалла. Шуңа элек шөкер итә, мин бит исән калдым ди. Ничек инде мин зарлана алыйм ди. Менә кичә дә әле бер гаиләдә булган. Йөри алмый, утырып кына тора. Бер кулы гомумән эшләми. Шуңа элек теге шаккатасың теге, бездә дә шундый иман бармы икән дип. Мин шөкер ди, әлхәмдулилла, мин исән калдым бит, нинди операцияләрдән соң. Мин бит утырып тора алам, мин намазымны укый алам ди, мин дога кыла алам ди. Менә бер сәгать утырдык, бер зарлану сүзе чыкмады. Субханалла. Бүтән без сәламәт булып болай шөкер итмибез. Гел зикер ни инде телдә. Нары бер э, галим сөйли бит, бер кардәшемне зиярат итәргә барган идем ди. Э, тоже не, э, ни ди инде, параличлан, парализованный ди инде. Тоже теге аяклары йөрми ди. Ятып кына тора ди. Өшкердем, хәлләрен ничек, әйбәтме ди. Елмаеп ди, әлхәмдулиллә ди. Аллаһка мактау ди. Бөтен нәрсә дә ди, Бөтен нәрсәдән дә канәгать мин ди. Менә мин сиңа валлаһи дип әйтәм ди, менә мин яши торган җирлектә ди, миннән дә бәхетле кеше юк ди. Мин шаккаттым ди, парализованный ятып кына тора ди. Бу зур галим. Анда йөзләгән китап авторы, анда теге Пәйгамбәр саллаллаху алейһи мәчетендә укыта торган шундый дәрәҗәле. Шул да әйтә, күзләрем яшьләнде ди. Шундый галим әйтә. Ничек шуның хәтлек менә постельдә ята ди, парализованный. Ничек шул, менә мин инде иң бәхетле кеше ди, менә. Валлаһи дип әйтәм ди. Карагыз, күңеленә ничек иман кергән. Ул аңлый, нәрсә аны көтә. Чөнки сабырлык күрсәтсә, Аллаһ Тәгалә әйтә нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә Валлаһ юхиббу сабирин ди. Ул белә, инанган аңа. Түземлелек күрсәтсәң, Аллаһ ярата. Түземлелек Инналлаһ мә'ал сабирин. Сабыр, түземлек булса, мин синең белән ди. Шушы аятләргә инанган ул. Әгәр дә зарланмыйча сабыр итә икән, аны нинди зур шатландыра торган әҗерләр көтә. Без бит гел бәйләнгәнбез менә бу дөнья гына. Менә бу дөнья гына безнең ни дип уйлыйбыз. Әмма бит ә мәңгелек барасы җиребез бар. Без аның турында әз уйлыйбыз. Һәм иманлы кеше әйткәнем әйткән идек бит, тагын менә монда сынау килсә, иманлы кеше ул үзгәрергә тырыша. Әгәр дә ул имансыз икән, сынау килде икән, ну, нишләтәсең инде, шулай күрергә язсын дип, и дальше ничек бар, шулай яши. Ә иманлы кеше карагыз, аңа сынау килде икән, ага, бу бер Аллаһ Тәгаләдән признак, билге, үзгәрергә вакыт җитте. Бер дус малай бар иде. Теге ни харам кәсеп белән шөгыльләнә иде инде. Ну, хәмер сата иде инде. И үгетлисең, нәсихәтлисең бит инде, әйтәсең, ну, бу Аллаһның ләгънәтендә бит инде, начар эш дип инде. Әй инде, аңлыйм инде, кирәк инде ди. Теге намазлар да укыштырып ала. Ну, хезмәт хакы шәп бит инде ди. Ну, безнең гел шул бер нәрсә тота бит инде. Шулай бит инде, яратабыз инде, нишләтәсең. Аллаһ кичерсен. Аллаһы Тәгалә моңа әйттем бит, укытучы биреп ала бит, ә йокыга китмә дип. Уятып ала бит. Аллаһы Тәгалә моңа да биреп алды. Бу бик каты гына юл фаҗигасенә юлыкты. Машинасы яраксыз, но үзенә бер нәрсә булмады. Машинасы яраксыз, все. Җирмитка китте. Шуннан соң гына бу эшен калдырып, намазга басып, дингә кереп китте. Ул вакытта инде әлхәмдулилла дин белән кызыксына, теге иман орлыгы әзрәк кенә теге чәчәк ата башлаган бит инде. Менә ул белә. Шулай бит. Ни өчен шушы бәла каза килде? Вакыт димәк үзгәрергә. Тәүбә кылып Аллаһка кайтырга. И әлхәмдулилла бүген инде иң бәхетле тормыш белән. Аллаһ Тәгалә анда 70-80 мең зарплата алса, тагын да анда 300-400 лик ала торган эш бирде, яхшы хатын бирде, өйләр төзеде. Әлхәмдулилла. Әле ал иман байлыгы биреп, намаз шатлыгын бирде. Шуңа өстәп әле дөньясын да биреп куйды. Бер кечкенә генә, кечкенә түгел инде ул, зур гөнаһны калдырган. Әмма шул бер гөнаһ калдыру сәбәпле Аллаһы Тәгаләне кайтарды ничек итеп? Ничә тапкыр возмеща итеп? Шуңа күрә бер кайчан да сайлау алдында калсак, кирәкми сайларга менә бу дөньяны. Бу дөньяның берәр файдасын. Сайларга кирәк иман Аллаһ ягын. Аллаһы Тәгалә шушы дөньяны китереп бирәчәк. Аллаһ Тәгалә әйтә ич, "Ва ма яттакиллаһ яҗ'ал лаху махраҗа." Берәр Аллаһтан куркып тәкъвалы булып, тәкъвалык ягын ала икән ди, ул аңа нинди генә проблема булмасын, чыгу юлын бирәчәк. Ва ярзукху мин хайсу ла яхтасиб. Һәм уйламаган, көтмәгән, башына да килмәгән җирдән ризык ишеген ачачак ди. Менә без күп вакытта сорау бирәләр бит, шикле кәсепләр белән анда Аллаһка һәм аның Расүленә сугыш белән чыга торган, Аллаһның ләгънәте астында була торган. Шул вакытта әйтәсең, менә шушы аят белән, әгәр дә Аллаһ өчен калдырасың икән, кемдә кем Аллаһ өчен калдыра икән, Аллаһ Тәгалә йөзләтеп, меңәрләтеп, хәерлесе белән кайтара. Һәм әле иң мөһиме, бу безнең ничәнче, 5-6-нчымы? Монсы инде бүгенге көндә бигрәк тә әһәмиятле инде иман әһеленең иң мөһим әйбере ул да булса күңел тынычлыгы. Моны иман гына бирә ала. Иманнан башка бернинди акчалар да, бернинди дәрәҗәләр дә бирә алмый. Без беләбез, зур гына хәлле кешеләр дә килеп зарлана. Менә бөтен нәрсәм бар ди. Ну, булган байлыкның ди тәмен татый алмыйм ди. Тынычлык юк ди. Максат, менә яшәүнең максатын аңлый алмыйм ди. Нәрсәгә яшибез ди. А иман әһеле аның күңелендә рәхәтлек, тынычлык. Һәм моны инде хакыйкый иман әһеле генә аңлый ала. Һәм Аллаһы Тәгалә дә бит яхшы тормышта яшисең килсә ди, күңел тынычлыгы белән, рәхәтлек белән Аллаһы Тәгалә шушы ике шартны куйды. Иман һәм изге гамәл. Нәрсә ди Аллаһ Субхану тәгалә Нәхл сүрәсенең 197 нче аятында Мән амиля салихан мин закарин ау унса кемдә кем ди инде хатын кыз булсынмы ир-ат булсынмы ди әгәр дә изгелек кыла икән ди ва хуа муъминун фәлән Иманлы килеште мөмин булган очракта, ягъни иман китереп ди, изге гамәлләр кыла икән ди, ир-ат булсынмы, хатын-кыз булсынмы ди, фәләнухияннәһу хаятан таййибә. Без аларны иң яхшы тормышта яшәтәчәкбез ди. Әйе, бәлки инде ул теге миллионер да булмас. Бентлида да йөрмәс. Әмма ул булганыннан канәгать булып, гаиләсендә хатынына яки иренә карата ихтирам, мәхәббәт салып, балалары аны әти-әнисен ярата торган, хөрмәт итә торган, Кечкенә генә хезмәт хакына да Аллаһы Тәгалә бәрәкәт салып, аны төрле чыгымнардан саклап, җитәрлек кенә биреп, күңелләренә рәхәтлек салып, күпкә бәхетлерәк кыла ала башка теге зур малга, байлыкка ия булган кешеләргә караганда. Теге күбрәк борчыла ул. Конкурент килеп берәр кая бәрмәс микән, бизнесымны тартып алмас микән? Хатыным миннән байрак кешегә китмәс микән? Балаларым тагы нинди криминалга эләгер икән инде? Кемнәргә тагы төртәсе булыр, кемнәрне кемнәр белән сөйләшеп, күпме сорар икән дип тынгысызлык. Теге изгелек кыла, иман китерә, матур гына яши, күңелендә рәхәтлек, тынычлык. Менә монда да килдек, утырабыз бит, менә шөкер итәргә кирәк, менә хәт тыңлап. Шуның хәтлек рәхәтлек. Бер дөнья мәшәкате дә онытылды. Шулай бит инде Аллаһның менә шушы аятларын укып, моны бит бер нәрсәгә сатып алып булмый. Күпме генә түләсәң дә, күңел тынычлыгын, рәхәтлекне сатып алып булмый. Менә сизгәнегез бардыр. Шушы теге иманга килгәнче диек инде, шушы дингә ниткәнче, яңа берәр хәбәр укысаң, теге булган, бу булган, о, шуңа борчу, курку. Ә менә иманга килгәч, нәрсә генә булмасын, шуңа Аллаһ тынычлык сала. Борчылу юк. Әйе, сәбәбен кыласың, эшлисең, проблемаларны чишәсең. Но депрессиягә төшүдән, инде төшенкелеккә бирүдән Аллаһ Тәгалә саклый нәрсәләребезне, күңелләребезне. Хәзер бетә. Чуть-чуть кенә түзегез. Я, ардылар бу инде. Ахылдыйлар, пыхылдыйлар хәзер. Әйе, хәзер карагыз. Бу дөньяда да шушы иман изгелеге өчен Аллаһы Тәгалә яхшы тормыш бирәбез ди. Әле карагыз нәрсә ди? «Вәләнәҗзияннәһум әҗрәһум би әхсәни ма кану я'малун» ди. Ахирәт өчен дә ди, шушы кылган гамәлләре өчен ди. Менә бу дөньяда. Әйме? Тагын да күбрәк ди, яхшылык белән ди, әҗерләрен кайтарыбыз ди. Ягъни ахирәт өчен. Без беләбез, изгелек бит инде Аллаһ Тәгалә ун изгелектән 700 мәртәбә арттырыр. Шулай бит? Ничек сахих хәдистә килә. Һәм монда да ди, ахир дөнья эчендә ди, матур тормыш бирәбез ди. Һәм яхшылык белән күп тапкырлар кайтарып, ахирәттә дә ди, әҗерләр белән ди, бүләкләрбез ди. Әле тагын бер нәрсә бар. Менә Таһа сүрәсенең 123 һәм 124 аятларында Аллаһ Тәгалә әйтә: Кем шушы һидаяткә, шушы иман юлына баса икән, фәмән иттәбә һудая фәлә ядиллу ва ла яшка. Нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Шушы минем һидаятыма ияргән кеше ди, адашмас ди һәм бәхетсез булмас ди. Бу Аллаһның вәгъдәсе. Бу кеше сүзе түгел. Аллаһы Тәгалә вәгъдә бирә, бу кеше бәхетсез булмады. Хакыйкый иман белән телдәге генә түгел, күңелдә булып, тән әгъзаларына чыккан иман. Без бит акланырга яратабыз, минем яхшылыгым монда дип. Хакыйкый яхшылык тышка чыга ул. Эчтә бикләнеп ятмый. Орлыкны җиргә утыртып куясың икән, яки агач, алма агач утырттың, чия утырттың, тәмле җимешен бирми икән, без аны чабып кисеп атабыз. Шулаймы? Менә шушы иман да безне татлы җимешен шушы изгелекләр белән бирергә тиеш. Менә без яратабыз шулай акланырга инде. Теге ялкаулыкка бит инде аклану кирәк. Мин ышанам, мин инанам, бар. Кешегә начарлык кылганым юк. Но бит шушы иманыңны раслап, давай намазга бас, ураза тот. Мөмкинчелегең бар, хаҗга барып кайт. Юк инде ди, яхшылык иң мөһиме монда булсын. Ә дөнья мәсьәләсенә килгәндә, берәребез өйдә утырама, мин пешекче бик тәмле, анда бәлеш ясыйм дип, бәлеш пешерәләрме монда? Теге безнең Арчада бик гөбәдия ярата, бәлеш юк, балык бистәсенә баргач, бөтенесе бәлеш пешерә, шуңа әйтәм. Гел бәлеш белән сыйлыйлар. Бу, юк, бу намек түгел, болай гына әйтәм. Менә ул әйтә икән, менә мин яхшы пешекче, бәлеш пешерәм дип. Кеше ышанамы аңа? Ышанмый. Ул нишли? Эшен дәлилләп, раслап күрсәтә икән, мин яхшы пешекче дип. Ул ышана. Бәлки аңа түләп бәлеш тә заказ итә башлар шулай бит инде. Бераз шофер әйтә икән, мин яхшы йөртәм анда Владивостокка хәл барып кайта алам. Кеше ышанамы, хезмәт хакы түлиме аңа? Юк, башта барып кайт, аннары түлим ди. Ягъни дөнья мәсьәләсендә без әле ышанмыйбыз. Аның шушы сәләтенә, шушы профессиясенә ия булуына. Ул эшләп күрсәткәннән соң гына без инанабыз һәм инде хезмәт хакы түлибез. Бу вакытлыча дөнья өчен генә. Һәм мәңгелек дөньябыз өчен дә без Нишләргә тиешбез? Без эшләп күрсәтергә тиешбез, раслап. Мин мусульман дим икән, күрсәт син эшләп. Шушы сүзеңә, авызыңнан чыккан сүзеңә тугры булып. Ә ул күңелдә генә калмасын. Шуңа да менә нишләргә кирәк? Әйттек икән, раслык сүзләребезне. Һәм Аллаһ Тәгалә менә шул әйтә бит Таха сүрәсенең 124 нче аятында дәвам итеп: "Ва ман а'рада ан зикри фа инна лаху маишатан дана" ди. Нәрсә ди? Карагыз. Ә кем дә кем инде шушы Аллаһны зикр итүдән ди баш тартса ди, шушы нигъмәт Аллаһтан икәнен танымый икән, тәкәбберләнә, мин үзем булдырдым ди, гыйлем сәбәпле, тәҗрибәм белән. Аллаһ бирде бит, шөкер ит дисә, юк инде бар. Үзем эшләп таптым ди. Какой Аллаһ? Бер нәрсә китереп бирмәде. Үзем ди. Бисмилла әйтеп, эшеңне башла, Аллаһтан ярдәм сора, кит әле бар. Үзем мин аны булдырам, кирәкми монда дип. Зикер итүдән баш тарта икән, зикер итү бит ул Субханалла, альхамдулилла генә түгел, Аллаһның нигъмәтләрен гел искә төшереп тә тору. Кем ди шушы Аллаһны зикер итүдән? Һәм монда шулай ук бисмилла, альхамдулилла, бөтен зикерләр дә керә. Аңа бәхетсез тар тормыш булыр ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Кем Аллаһны зикер итүдән, Аллаһны истә тотудан баш тарта икән, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Аңа бәхетсез тар тормыш булыр ди. Менә, әгәр дә бәхетле тормыш теләсәк, нишләргә кирәк икән? Аллаһны зикер итәргә һәр вакытта да. Аллаһ Тәгалә бит инде менә Рa'д сүрәсенең 28 аятында әйтә. Сез сәгатькә карый башлагач, мин дә гел сәгатьтә торам. Вакыт җитәме, вакыт җитәме? Әлләзина аману ва татмаинна кулубухум би зикрилләһ ди. Кемнәр ди? Карагыз. Тагын шарт килә. Вәлләзина аману. Кайсылары иман китерде ди? Тагын иман. Аларның ди күңелләре ди тынычлык таба ди. Аллаһны зикр итеп. Вә менә чынлап та шулай, кайбер вакыт шундый теге нервланасың бит инде, проблемага юлыгасың. Менә аны бик сирәк кеше эшли, пәйгамбер саллаллаху ничек торган була? Берәр төшенкелек, төшенкелек түгел инде, авырлыкка очралса, менә үзегездә сынап карагыз. Пәйгамбер саллаллаху ничек торган булган? Әйе, тәһарәт алып намазга баса торган булган. Менә сынап карагыз, валлаһи, билләһи, таллаһи, чын күңел белән менә инанып, менә проблема юлыккач, шундый менә була бит төрле сынау, теге иман, тәкъвалык төрлечә бит инде. Бик каты төшенкелеккә бирелә башласак, менә намаз укып карагыз, шуның хәтлек теге рәхәтлек тоя башлыйсың. Яки намаз укымасаң, Коръән укып менә, әлхәмдулилла бит теге телефонда тәһарәт шарт түгел бит инде, телефонны ачып кына менә Коръән укый башлыйсың икән. Тынычлык иңә, шундый рәхәтлек. Сине ниндидер ашыгыч хөкем чыгарулардан, ниндидер сүз әйтүләрдән саклап кала. Менә сынап карагыз. Шуңа элек теге э, ни действенный метод диек инде. Һәм нәрсә ди? Әлә би зикрилләһи татмаиннул кулуб. Сорау бирә. Аллаһны искә алып, күңелләр тынычлык тапмыймыни ди? Һәм чынлап та шулай. Раббыбызны, чөнки ул хуҗабыз, ул бирүче. Бөтен әмер Аның астында. Һәм ничек инде шушы хуҗабызны зикер иткәч, ничек Аллаһ Тәгалә күңелгә рәхәтлек салмас. Шушы ук проблеманы да ниндидер сәбәпләр аркасында ул безгә җибәрә. Һәм шул ук проблемадан безне Аллаһ Тәгалә арындыра ала. Ул проблеманы күтәрә ала. Истигъфар кылсак, тәүбәгә килсәк, игелекле гамәлләр кылсак, без ул проблема чишелешен кешедән эзли башлыйбыз. Әйе, сәбәп кылырга кирәк, тагын кабатлыйм, дөрес аңларга кирәк. Тәвәккәллек тә сәбәп аша. Өмет тә сәбәп аша. Әмма күңел бәйләнеше булырга тиеш кеше түгел. Менә ул минем шишә проблеманы түгел, Аллаһ шишә. Шушы кешегә мөрәҗәгать итеп карыйм, бәлки ул сәбәпче булыр дип. Даваланырга табибка барганда да шушы тәҗрибәле профессорга тәвәккәлләп барырга түгел. И Раббым, шушы табибның күңеленә салсаң иде, миңа ихлас күңелдән ярдәм итергә. Миңа карата шушы калебен ачып җибәрсәң иде, ярдәм итсен иде дип. Чөнки бөтен күңелләр, калебләр Аллаһ астында. Менә сорыйбызмы иң беренче Аллаһтан? Берәр кая барыр алдыннан. Бу кеше миңа юлын ачсын иде, бу кеше ярдәм итеп җибәрсен иде миңа дип. Менә кардәшләр сөйли бит теге э, берәр кеше янына керәсе бар икән, бөтенесенә отказ бирә инде дип. Бөтенесенә ди. Юк та юк, юк та юк. Аллаһ Тәгаләдән сорадым, "Эй Раббым, син бит шушы колның хуҗасы. Син бит күңелләренә уй тудыручы, фикер салучы. Шуның калебенә сал әле, менә миңа юлымны ачсын әле, ярдәм итеп җибәрсен әле дип. Кердем дә, и, подпись куеп, эшне хәер фатихасын биреп җибәрде. Бөтенесе шаккатты. Ничек ди, без ди күпме кердек ди, тегенең аша, моның аша бирмәде. Син кем аша кердең ди, кем аша сөйләштең ди. Юк ди, беркем аша сөйләшмәдем ди. Әйе, Аллаһ. Аллаһ Тәгалә менә безнең шуңа теге иманыбыз заиф, без шуңа менә бу сәбәпкә, бу дөньяга бәйләнгәнбез. Ә шуңа да безгә Аллаһтан кайбер ярдәм дә килми. Ә карагыз, сахабалар ничек Аллаһ белән бәйле иде бит. Шуңа күрә алар бөтен җирдә Аллаһ Тәгалә ишекләрен ачып барды. Чөнки алар, карагыз менә бу кыйссада да бит, кем миннән саклар дигәч, курыкмыйча Аллаһ диде. Менә без шул дәрәҗәдәме шушылай әйтергә? Яки безнең һаман шул инде телдә генәме? Әзрәк кенә сузыла икән, әйеме? Тагын бар әле. Юк, сәгатькә карый башладык, все, значит, бетте дигән сүз инде. Аллаһы Тәгалә тагын иманлыларны шуның белән бүләкли. Бик тә мөһим, Аллаһы Тәгалә җәһәннәмнән саклый. Шулай бит, моны беләбез. Без вакытлыча гына яшибез. Бүген иртә моннан китәчәкбез. Бу үтә торган гына юл. Теге габир сәбил, юлны үтүче. Һәм беләбез, иртәме соңмы Аллаһ янына күчәбез. Һәм менә анда уңышка ирешәчәк бары тик менә хакыйкый иман әһелләре генә. Иннәлләзина аману ва амилу салихат. Кемнәр дөреслектә иман китереп, игелекле гамәлләр кылды. Коръәннең кайсы гына аятен укыма, иман һәм игелекле гамәл килә. Коръәнне ачыгыз. Һаман бер рәттән килә. Һәм нәрсә ди? Иннәлләзина аману ва амилу салихат канат лахум җаннатул фирдауси нузула. Кемнәр ди иман китерде, игелекле гамәл кылды ди? Аларга ди Фирдәүс җәннәтләре әзерләнгән ди. Нинди бәхет! Иманлы кеше белә, шуңа әзерләнә. Монда булганда ук уже нинди сорау биреләсен белә, шуңа әзерләнә. Монда булганда ук белә кыямәт көненең ничек башланганын, аның билгеләрен әзерләнә башлый шулай бит. Нинди газап була, җәннәт нинди уйлап та күз алдына китерә алмаслык матур җир буласын. Ә имансыз кеше бит белми. Һәм ул шундый халәттә үлеп китә икән, ул мәңгелек тормышын нишләтергә мөмкин? Юкка чыгарга мөмкин. Ә иман әһеле аны белә һәм шуңа әзерләнә. Һәм әйткән идек бит инде менә иманыбызны раслар өчен иман, игелекле гамәлләр кирәк дип. Һәм әле менә тагын бер хәдис белән дә ныгытасы килә шушы хәдисне, э, аятларны. Менә Бухари җыентында килә бит: "Әл-иману бид'ун ва саб'уна шу'батан, фавдалуха каулу ла илаһа иллаллаһ ва аднаха иматул аза анит тариq вал хая шу'бан минал иман" ди. Иман ул ди 70 тән артык тармактан тора ди. Иң өстене инде ла илаһа иллаллаһ, Аллаһ Тәгалә хакыйкый илаһ дип тану. Шулай бит инде. Һәм инде юлда яткан чүпне алып ату, бу шулай ук иманның бер күрсәткече. Ә, э, субханалла, әйме, теге менә бу хәдис бит инде. Юлдан чүпне алып куй. Моңа керә кар керүдә. Без шуңа элек теге мәгълүмат туплыйбыз, менә боларны укыйбыз. Мәчеткә керәбез кар яуганда, көрәкне атлап. Әйме? Намаз укырга, изгелек кылырга. Бик сирәк кенә кардәш көрәкне алып, әзрәк кардәшләргә юлны чистартыйм әле дип, алып куй, бик сирәк кенә кешегә уй керә. Әмма ул мин иманлы ди. Фәнән фәсмәтән син намазыңны дөрес укымыйсың, син болай әйтәсең, син тегеләй әйтәсең ди. Элементарный гади менә юлдан чүпне алып кую, юлны чистарту кардәшләрен өчен. Бар мәчетләр кар өелеп ята, әйме? Киләләр, кайтып китәләр. Олы яшьтәге бабаларыбыз кар көрәп йөри. Кая менә шушы иманның җимешләре ди? Кая шушы укыган хәдисләр белән гамәл? Әйттек бит инде, ул телдә генә түгел, ул орлык тишелеп чыгарга тиеш. Кызганыч, менә ул чир бар. Яшьләр үпкәләмәсеннәр. Бүгенге көндә менә бездә, яшьләрдә ди, менә бу аят, хәдис мәгълүмат туплауга гына калды. Ярышу. Күпме китап укып чыктың? Күпме лекция тыңладың? Мин шул хәтле ятладым, мин шул хәтле укыдым. Ә гыйлем алу ул синең Аллаһка якынайтырга тиеш. гыйбадәтең артырга тиеш, синең әдәп әхлагың үзгәрергә тиеш. Менә ул файдалы гыйлем. Укыган саен үзгәрмисең икән, гыйбадәтең артмый икән, игелекле гамәлләрең күбәйми икән, хушуклыгын Аллаһ белән бәйләнүең, Аллаһы Тәгалә белән көчәйми икән, элемтәң яхшырмый икән. Нәрсә бу? Бу гыйлем сиңа гына каршы булачак. Син якламаячак, ул сиңа файда бирми. Файдасыз гыйлем. Гыйлемне алабыз без үзебезне үзгәртер өчен. Аның белән яшәр өчен, ярышыр өчен түгел, мин күпме укыдым, мин күп алдым. Востоковедлар да, профессорлар да безгә караганда да күбрәк белә. Файда бармы соң? Һәм нәрсә вәл хая шу'бал минәл иман. Һәм оялчанлык та ди, шулай иманның ди бер тармагы ди. Оялчанлык, тыйнаклык, мин-минләмәү. Шулай ук иманның бер өлеше ди. Һәм әле менә иманның җимешләрен алдык. Иманыбызны боза торган бер гамәл дә бар. Һәм менә Аллаһ Тәгалә менә сахабаларга укыгач, Ән'ам сүрәсенең 82 аятын Әлләзина аману ва лам ялбису иманахум бизулмин улайка лахумул амн ва хум мухтадун ди. Иманга килеп ди, иман китереп ди, иманнарына золым кылмаучылар ди, шулар инде иминлеккә һәм туры юлга ирешүчеләр ди. Һәм сахабалар гаҗәпләнделәр. Ничек инде ди, үзеңә кайсыбыз инде ди, үзенә золым кылмыйча яши ала ди. Һәрберебез бит инде гаделсезлек кылабыз үзебезгә карата, шулай бит инде, гөнаһ кылабыз. Һәм Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва нәрсә диде? Бу ди сез аңлаган гөнаһ түгел ди. Монда ди золым дигән мәгънә ди, золым дигән сүз ди икенче мәгънәгә ия ди һәм инде нәрсә ди? Лукман сүрәсенең Я бунайя ла тушрик биллаһ инна ширка ла зулмун азим диде. Эй, ул чыгам ди. Аллаһка бер кемне дә ди тиңләмә ди. Аллаһны бер дәрәҗәгә бер кем белән дә куйма ди. Дөреслектә ди Аллаһка ширк кылу ди, менә шушы тиңләү. Ул ди олы золымлыктыр ди. Монда сорау туа. Ну, бүген бит инде ди, Аллаһ белән бер кемне дә тиңләмиләр. Потларга табынмыйлар бит инде ди. Вай бит инде. Ну, юк бит инде ул. Потка табынмыйлар. Сыннар юк. Шайтан ничек хәйләкәр эшли, шулай бит, нинди сүзләр әйтә. Әмма заманына карап, шушы сыннарның, потларның рәвешләре дә үзгәрә. Гыйбадәт беләбез, дүрт төрле гыйбадәт бар, шулай бит. Гомумән, гыйбадәт дүрт төргә бүленә. Тән әгъзалары белән кыла торган гыйбадәтләр бар. Намаз, ураза, шулай бит инде. Бар мал белән кылына торган гыйбадәт, сәдака, зәкят, хаҗ да шуңа күрә, хаҗ инде икесенә дә керә, тән белән дә, мал белән дә кылына торган. Тел белән кылына торган гыйбадәтләр бар. Зикер әйтү, Коръән уку. Һәм менә дүртенчесе нәрсә бар? Күңел белән, йөрәк, калеб белән кыла торган гыйбадәт. Тәвәккәллек, өмет итү, курку, хушуклык, сабырлык. Һәм менә монда инде без күбебез нишлибез? Золымлык кылабыз. Ничек итеп? Бүгенге көннең иләһе нәрсә? Иң зур иләх, иң зур пот. Ә? Акча. Власть. Әгәр дә без бөтен нәрсә өмет итәбез икән, шушы акчадан ди, акча булса барысын да сатып алам. Акча булса тынычлык урнаша икән, үзенә күрә инде калтырый торган тынычлык инде ансы да вакытлыча гына. Акча булса любой җиргә бара алам, нәрсәне булса сатып алам дип. Син инде тиңләдең нәрсә? Аллаһ булдыра ала дип түгел, акча булдыра ала дип. Шуның белән инде син нишләдең? Шул зур гөнаһка төшәсең. Һәм шунда да Аллаһы Тәгалә күрсәтте адәм балаларына уйлый алган. Шушы мал белән генә әле сез бөтен нәрсәне эшләп бетерә алмыйсыз дим. Әлхәмдүлилләһ, менә Аллаһ та күрсәтә һәр вакытта. Нинди генә чирләр белән булмасынмы шулай бит. Акчалар бар, дәвалана алмыйлар. Акча бар, сөйләшә, Аллаһ Тәгалә ябып куя ишекләрен. Теге кызык моментлар була ич теге. Гадәттә теге балаларны укырга керткәндә инде. Теге сөйләштем, все нормально дип, керә инде ди, стопроцентно ди теге. Үгетлисең, Аллаһтан сора, ни? Я, ты абзый бар дип булыша, все сөйләшенгән бөтен нәрсә. Ишеткәнегез бардыр, мин еш искә алам инде теге. Абзыйсын кулга алалар да бер ике атна җибәрәләр, все, акча түләнгән, акча да укырга да керми. Аллаһ та җиргә төшерә. Бар миллионерлар кеше йомышын үти алмыйлар. Шундый чир кеше йомышын үти алмый. Тели үти алмый. Израильгә бара, Германиягә бара. Дога алмыйлар. Аңа бик күп мисаллар китереп була монда. Бик күп мисаллар. Менә бер гаиләне беләм. Әлхәмдүлилләһ, намазларга басты. Мин гел сөйлим инде. Теге нәрсәгә сөйлим? Кеше әзрәк кенә аңласын иде, теге гыйбрәтләнсен иде дип. Әлхәмдүлилләһ, менә Аллаһ Тәгалә кабул кылсын инде аларны. Аллаһ Тәгалә аларны шатландырсын, балалар бирсен. Әлхәмдүлилләһ, намазда тагын да ныгытсын аларны. Шушы гел еш искә алганга үпкәләмәсеннәр. Бик күп акча сарыф иттек ди, балалар юк инде. Теге эко ясатырга. Бик күп инде анда акча. Теге ярты миллионлап инде. Әллә ике, әллә өч операция булды. Кеше бит инде акча булса, акчам бар, барысын да эшлим ди. Иң яхшы врачларны ялгыйм ди, операцияләр ясатам ди. Менә шушындый төрле гыйбрәтле хәлләр белән безне гафиллектән уятмакчы була. Шушындый көчле врачлар да нинди передовой фән белән диек, шулай бит инде без бит фән белән дә акланырга яратабыз. Шушы ике-өч операция ясатып та, эко ясатып, юк бала. Без бит планлаштырабыз, яра, бер-ике ел тапмыйбыз, аннары алып кайтырбыз әле дип. Ә кем гарантия бирә сиңа, что син алып кайта аласың? Без яратабыз теге, була дип. Ярар, аннары булыр әле, карьера ясыйм аннары, ә аннары буламы соң? Тоже менә бер гаилә килде. Ирем белән карьера ясыйбыз дип теге баланы кичектергән идек ди. Все, ди, балага уза алмыйбыз ди. Менә Аллаһы Тәгалә шушында күрсәтә. Сәбәбен аласың. Сәбәп алып та нәтиҗә юк. Акча да бар. Передовой фән дә бар. Врачлар да бар. Әллә инде суперсовременный инде оборудованиелар да бар. Ә нәтиҗә юк. Менә Аллаһы Тәгалә шул вакытта адәм баласын инде башын нәршли? Сәҗдәгә иңдерә. Тәвәккәлләмәгез ди, гыйлемегезгә дә, сәләтегезгә дә, акчагыз, малыгызга да ди. Мин теләмим икән, бер нәрсә булмый ди. Аллаһ Тәгалә теләми икән, агачтан яфрак та төшми. Бер нәрсә дә булмый. Шуңа күрә Хулясатул кәлам диек инде, озын сүзнең кыскасы, Аллаһка иман китереп кенә, аңа гыйбадәт кылып кына, игелекле, хәерле гамәлләр кылып кына бәхеткә һәм теләгән нәтиҗәгә ирешеп була. Сәбәп аша түгел, ә Аллаһ белән генә. Кара, карагыз, иманлы булуның күпме җимеше, күпме файдасы ята. Менә Аллаһы Тәгалә шушы сөйләгәннәрне гамәлдә ашырып, гамәлдә кулланып яшәргә тәүфик хидәят бирсен иде. Тақвалыгыбызны арттырсын иде. Һәм менә шулай итеп төрле гыйльми мәҗлесләргә йөреп, тагын да дини өлкәдә үсергә насыйп әйләсен иде. Алла субхану ва тааля шушы алган гыйлемнең бәрәкәте чагылыш тапсын иде гамәлләребездә, изгелекләребездә, игелекле гамәлләребезнең артуына бер сәбәп булсын иде. Менә мин аны гел әйтәм инде, сезгә дә әйтәм, менә Аллаһы Тәгалә хаҗ кылган әҗерләрне менә шушы мәҗлестән алып кайтырга язсын иде. Равахул Хакимдә килә бит, Хакимнең Имам Хакимнең хәдисләр җыентыгында кемдә кем Аллаһның йортына килә икән ди, берәр хәерлелек өйрәнәм дип яки өйрәтәм дип, ихлас күңелдән, бүтән бер максат белән дә түгел, бары тик менә бер хәерле, яхшы гыйлем өйрәнәм дип яки өйрәтәм дип, ул ди тулы хаҗ кылган кебек әҗер алыр ди. Карагыз, нинди зур фазыйләт, нинди зур өстенлек. Бары тик бер сәгать Аллаһның сүзен, Аллаһы Тәгаләнең аятларын, Пәйгамбер хәдисләрен тыңлаган өчен нинди зур әҗер. Шуңа да менә бу хәдис безне тагын да этәрсен мәчетләргә, шушы дәресләргә йөрергә. Әлхәмдулилла, менә безнең мәчеттә бик актив монда төрле дәресләр бара. Хәзрәтләрегез көчле гыйлемле, дәресләргә йөрергә тырышыгыз. Менә атнага 3-4 дәрескә генә килсәң дә, нинди зур әҗер белән кайтып китәсез. Һәм әле кыямәт көндә шушы әҗерләрне күреп шатланачакбыз гына. Әлхәмдулилла, йөргәнмен әле дип. Ярый әле анда диванда, Инстаграмда, Ютубта ятмаганмын. Монда килеп шундый зур әҗергә лаек булганмын дип шатланачакбыз гына. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә менә шушындый гыйльми мәҗлесләрне дәвамлы кылсын иде. Кабул кылсын иде. Һәм инде өйләребезгә дә исән имин килеш кенә кайтып җитәргә Аллаһы Тәгалә насыйп әйләсен. Һәр барчабызны юл һәлакәтләреннән, юл фаҗигаләреннән, ачлыктан, сугыш афәтләреннән үзе генә сакласын иде. Иминлектә, тынычлыкта шөкер итеп, аңа гыйбадәт кылып яшәргә насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдик ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول